ышыгы төшелде. Дулкынландыргыч мизгилләре якынлашты. Түбән Тәкермән авылында спорт мәйданчыгы ачык. Лайыклы урыннар яулап сәяхәтләр итәбез. Авыл түгел, шәһәрләрнең мәйданнарын тотабыз. Республикабызда гаять күп социаль һәм икътисади эшләр, проектлар тормышка ашырыла. Соңгы елларда гына да җирлегебездә бик күп президентыбыз программаларын тормышка ашыру нәтиҗәләренә барыбыз да шаһит. Әлеге киң колачлы федераль, төбәк һәм җирле программаларның авыл җирлекләрендә дә уңышлы алып барылулары районыбыз хакимиятенең җитди максатчан эше нәтиҗәсе. Хәзер сүзне Минзәлә муниципаль районы башлыгы Айдар Фәсләх улы Салаховка бирәбез. Хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле Тәкермән халкы, менә көтеп алынган бүгенге көндә сезнең төбәктә бәйрәм, ике авыл арасындагы юл. Ребята, значит, жители деревни все участвовали в этой программе. Вот благоустройство. И эта площадка по российской программе у нас дошло. Во всех деревнях вот освещение, где-то спортплощадка, где-то дворы, где-то, значит, детские площадки. Они в этом году мы успели эту программу включиться. И дальше будем также продолжать. Вот президент каждой встречи говорит, это вот карантинные мероприятия, они, ну скажем, рано или поздно кончатся. Экономика чтобы работала, чтобы вот текерменский народ очень работящий. Я по-русски говорю, чтобы Антон Алексеевич и ребята понимали, дорожники. Поэтому и дальше также продолжать. Главное экономика, производство, чтобы значит, доход у всех был или подсобное хозяйство, или фермерский, или же вот сейчас большие компании вошли в район, они будут подтягиваться и производство открывать. Одним словом, вот эти все социальные проекты, они взаимосвязаны с экономикой, с производством. Бүгінгі күнде инде сезгә барыгызга да исәнлек, саулык, шушы юлларның куанышы булсын. Киләчәктә матур итеп бергә яшәргә язсын. Хәерле көн, бизәрләр, тәкермәнләр, шуннан да бик матур көн. Инде Айдар Фәсләх әйтте, булай иртә торган юк иде әле. Иртәнге сәгать 5-тән торып, юлга чыгара туры килде. Шуннан да бик күңелле. Нәрсә әйтәсе килә? Бу инде беренчедән гафуитнан бүләксез килгән бундый волейболистларга обещаю этот профессиональный мяч подарить вам, привезу. Передам, который играет Зенит Казань. Бүгенге бәйрәмебезнең өлкәннәр үткенлегенә туры килүе күңелләрне тагын да шатландыра. Шул уңайдан без бүген барлык авыл халкы аның өлкәннәре исеменнән рухи бәйрәм бүләк итүче Россия Республикабыз районыбыз җитәкчеләренә зур рәхмәтне җиткерү өчен сүзне ветераннар советы рәисе, Татарстанның ат казанган укытучысы Зөлхидә Мәхдүм кызы Фәрраховага бирәбез. Безнең татар халкында бик матур бер мәкаль бар. Шыңлап еласаң, сукыр күздән дә яшь чыга ди. Билгеле, монда күз яшьләре турында гына түгел, бу мәкальнең нигезендә ныклап тырышсаң, теләсәң, барлык теләкләреңә дә ирешергә мөмкин дигән тирән мәгънә ята. Һәм чынлап та безнең авыл халкы чынлап сорый торгач, чынлап ялый торгач теләгенә иреште. Авылыбызга бөтен шартларына туры килгән асфальт юл булды һәм инде авылыбызны тагын да ямьләндереп, өстәмә нур өстәп спорт мәйданчыгы да булдырылды. Россия күләмендә булган проектларга нигезләнеп, безнең авыл халкының теләген тормышка ашырып, безнең җирлектә шушындый шартларга туры килгән заман таләбенә җавап бирә торган юл һәм спорт мәйданчыгы төзеткәннәре өчен президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миннехановка, район хакимияте башлыгы Айдар Салаховка һәм башка барлык бу эшләрне эшләүдә катнашкан
эшчеләргә бөтен авылыбыз халкы исеменнән шын күңелдән рәхмәтебезне җиткерәбез. Һәр көнебез шатлык, куанычлар, зур уңышлар белән үрелеп бара. Хәзер спорт мәйданчыгында тәүге тапкыр ике авыл яшьләре арасында спорт уеннары оештырыла. Бүген матур бәйрәм истәлеге итеп агач утыртуга рәхим итегез, мөхтәрәм кунаклар.